Ноябрь ayının birinci günü galem boylap atlay başladı dostlar. Köz fasılının soңғы ayının birinci tapşırığın biz Samara ülkesi Şigoni rayonu Şigoni avılına yollayız. Bugün özünün 60 yaşlık юбилейлы туған günün hürmetli milletteşimiz Süleymanova Reyse Kiyam kızı karşılay. Ынтылмаслык юбилей тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Зәкәрия, улы Камил, тормыш иптәше Гөлнур, балалары Нурсинә, Алия, улы Али, тормыш иптәше Рина, балалары Юсуф, Амира, Асилә, кызы Асия, тормыш иптәше Рушан, балалары Султан, Рамазан һәм Сулейман котлыйлар. 1960 елның 1 ноябрендә Зур Чиркли авылында 7 балалы гаиләдә әбиебез Азимә, бабабыз Киямның 3нче баласы булып, безнең кадерле кешебез дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбен тәмамлап, ул 1978 елда Кузнецк шәһәренең аяк киеме тегү фабрикасына эшкә керә. Гаиләләренең татулыклары аларга бергә өй төзергә дә ярдәм итә. Әтиләре җәен эшкә китү сәбәпле балалар әниләренең иң беренче ярдәмчеләренә әвереләләр. 1982 елны әниебез Шигоны авылы егете Сулейманов Зәкәрия Шаип улын очратып кияүгә чыга. Әтиебез дә тумышы белән Зур Чиркли авылыннан була. 1983 елны аларның беренче татлы балалары, нәсел дәвамчылары, уллары Камил туа. 1 елдан соң икенче уллары Али, 1990 елны көтеп алынган шәшкәләре кызлары Асия дә дөньяга аваз сала. Әниебез гомер буе кайнана-кайната белән яшәде. Аларга ул килен түгел, үз кызлары шикелле бик якын балаларына әверелде. Авырлыкны да, шатлыкларны да әти-әниебез бергә кичерделәр. Бар балаларын да ылы тормыш юлына бастырып, бүгенге көндә инде 8 оныклары, 4 малай, Юсуф, Султан, Рамазан, Сулейман һәм 4 кыз оныгы Амира, Алия, Нурсинә, Асилә иң зур байлыклары булып торалар. Бар оныклары да аны нык яратып хөрмәт итәләр. Ул аларга дип иң тәмле сыйлар пешереп, уйнап, аларның күңелләрен күрә. Шуңа да инде оныклары әбекаем дип ахталып анарга гел барырга торалар. Әткәйебез белән алар инде 38 ел бергә гомер кичерәләр. Гомере буе бер-берсен яратып, хөрмәт итеп тордылар. Бар яклап әниебез сөю белән чорналган. Худайга шөкер, алар икесе дә диндә булып намазларын укып киләләр. Әтиебез имам хатиб вазифасын үтәп, динебезне үстерүдә күп эш алып бара. Бүгенге көндә Шигоны районында мәчет төзелеше илтә. Әтиебезгә бу эштә әниебез дә нык ярдәм итә. Без бар бала аныклары да аларга бар теләк моратларына ирешергә насыйп булсын дип дуга кылабыз. Раббым икәү, исәнлектә, саулыкта, алар гел бергә булып, бар оныкларының никахларын да күрсәләр иде. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип ахталып яшисез. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Рәйсә Киямовна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп, соралуларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларын, җыелдык синең яныңа.
якын дусларың, я вакытлау гүл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысын да